Зөлфәт Хәким. Сатирик роман. Ағым суда не булмас. Май айының шәшәк атуына да игътибар итмичә, иң кадерле нәрсәсен югалткан кеше кыяфәтендә Гайнетдин бабай кожно-венерологический диспансер ягыннан Мәрданша дәвалана торган бинаны үтеп бара иде. 87 яшьтә булса да, аның күз, колак һәм тагын кайбер әгъзалары әле әйбәт эшли иде. Үзенең исемен ишетеп ул борылып карады. Аңа таба җил-җил атлап, буй-буй сызыклы кием кигән Мәрданша килә иде. "Нихәл, Гайнетдин бабай", диде ул елмаеп. "Аллага шөкер, үзең исән саумы?" "Исән әле, нишләп йөрисең монда, Гайни бабай?" "Теш куйдырырга килгән идем", дип ялганлады Гайни карт. "Куйдырдыңмы соң?" "Юк. Киләсе атнада килергә куштылар. Алтыннары юк икән. Карчыкның алтын алкаларын алып килергә туры килер инде." Мәрданша әле бабайның маҗараларын белми иде. "Авылда яңалыклар юкмы соң?" дип сорады ул. "Юк бугай, барысы да элеккечә. Бер көе", диде Гайнетдин. "Төзәләсеңме инде?" "Эй, белмим. Саугып булырмы инде, юкмы?" диде Мәрданша авыр сулап. "Кайчан чыгаралар?" "Тагын бер атнадан. Туйдым инде монда ятып. Ярый әле яз җитте. Хәзер ичмаса, саф һава суларга чыгаралар." Гайнетдин картның Мәрданшага әйтер сүзләре бар иде. "Сине очратуым әйбәт булды әле", диде ул һәм як-ягына каранып куйды. "Мин дә сине күрүемә шат, Гайнетдин бабай." Алар хастахана каршындагы скамьягә барып утырды. "Менә нәрсә, Мәрданша. Мин Зәйдә боз киткәч, җәтмә белән төшкән идем. Мин синең матавыкларыңны беләм. Мин генә түгел, бөтен авыл белә. Су анасы турында да, алтын тарак хакында да. Синең җүләрләнеп гашыйк булып йөрүең дә мәгълүм бит инде. Халык ул бөтенесен белеп тора. Халык дурак түгел ул." Бабай тынып калды. Мәрданша түзмәде. "Бабай, шуннан", диде. "Шуннанмы? Нәрсәдә туктадым әле мин? Халык дурак түгел дисең?" "Әйе, халык дурак түгел. Мин Зәйгә төшкән идем, җәтмә белән. Шуртан булмасмы дип. Әле күптән түгел. Су бик нык арткан, әрәмәне бөтенләй диярлек баскан. Җәтмәм дә начар инде. Җеп юк бит, малай. Әйбәт җәтмә үрегә җеп юк. Элек бар ие. Элек җеп тә, бауда бар ие." Ул тагын тынып, күзләрен йомды. Мәрданша аны җиңел генә кымшатып: "Миңа ниндидер җитди сүз әйтәсең килгән идем әллә", диде. "Әйе", диде карт күзләрен ачып. "Әйт инде алайса тизрәк. Ашыкма әле син. Нәрсә дип туктаган идем әле мин? Элек җеп тә, бауда бар иде дидең." "Бар ие, конечно. Боз киткәч, Зәйгә төшкән идем. Җәтмә белән шуртан тотарга. Су анасын күрдем бит мин." Мәрданша урыныннан сикереп торды. "Су анасын?" "Әйе, су анасын. Син, Мәрданша, тыпырчынма әле, утыр урыныңа. Сиңа дулкынланырга ярамый. Саугып җитә әле башта." "Чынлап та күрдеңме су анасын, Гайнетдин бабай?" "Минем ялганлый торган гадәтем юк", диде Гайни карт. "Ничек итеп күрдең?" "Мин аны бер мәртәбә генә түгел, 3 көн рәттән күрдем. Яр читенә чыга да утыра." Мәрданша бабайны иңнәреннән тотып җилтерәтте. "Бер сүз әйтмәдеме?" "Юк. Мине абайламады бугай ул. Менә шул сиңа әйтәсе сүзем. Су анасы юкка чыкты дип уйлыйсыз бит сез барыгыз да. Ялгышасыз. Бер кая да китмәгән ул, урынында. Зәй елгасы су анасыннан башка зәй була димени?" Мәрданша нишләргә белмәде. Хәзер үк йөгерсә, подвалда итек эчендә тарак кала. Хастаханәдән чыгарга тагын бер атна бар бит әле. "Гайнетдин бабай, минем сиңа бер гозерем бар", диде ул. "Әйт." "Үтәрсеңме?" "Әйт әле башта. Мин үти алырлык микән?" "Гайнетдин бабай,
Кайткач, Алла хак өчен зәй буена төш. Шуннан су анасын күрергә тырыш. Күрсәм. Күрсәң, син аңа эндәш. Ярар. Курыкмассыңмы? Кемнән? Су анасыннан. Гайнетдиннең гомерендә дә хатын-кыздан курыкканы юк, дип горур тавыш белән җавап бирде бабай. Син аңа эндәш. Сөйләшә белерсең микән? Нишләп хатын-кыз белән сөйләшә белмәскә ди? Син аңа әйт, борчылмасын. Тарагың исән, Мәрданшада диген. Мәрданша сине бик сагынган дип әйт, яме? Бүлнистән чыккач, таракны китереп бирер дип әйт. Алла хак өчен, Гайнетдин бабай, үтә инде бу гызрымны. Ярар, диде бабай ризалашып. Кайгырма, син әйткәнчә булыр. Алтын тарак дөрес нәрсә булып чыкты инде алайса. Халык сөйләнә башлагач, мин баштарак ышанмаган идем. Дөрес шул, миндә ул тарак, диде Мәрданша, итек ичендәге тарак язмышы өчен борчылып. Алар саубуллашты. Гайнетдин карт авылга кайтып китте. Мәрданша бер шатланды, бер көенде. Аны ярсулы хисләр биләп алды. Кайткан су анасы. Исән су анасы. Зәйдә ул. Әмма Гайнетдин бабай Мәрданшаның гызрын үти алмады. Насыйп булмады. Авылга кайткан көнне горур кыяфәтле Гайнетдин кич белән койма буенда яткан бүрәнәгә чыгып утырды. Күп тә үтмәде. Шул тирәгә авыл халкы җыелды. Гайнетдин бабайга якын килергә базмадылар. Шуңа күрә сораулар һәм җаваплар 20 адым чамасы аша бирелде. Гайни бабай, нишләп бик тиз чыгардылар? Андый вирус карт кешедә озак яшәми икән. Тиздән үләчәк ул, дип җаваплады Гайнетдин. Өлкәнрәк яшьтәгеләрнең бабайга бер зур үтенече дә бар иде. Син, Гайнетдин, пожалуйста, безнең авыл хатыннарына тимә инде. Юктыра күрмә чиреңне. Гайни карт серле итеп елмайды да: Як, вирусым үлгәч кенә чамалармын, чамаласам, диде. Вирусым үлмичә, хатын-кызга тотынмыйм, Аллаһы боерса. Авыл кешеләре Гайнетдиндагы спид вирусының тизрәк үлүен теләп йөргәндә, бабайның салкын тигән бөерләренә тагын өянәк булды һәм ул үзе үлеп китте. Шулай итеп, ул беркемне дә чамалый алмады. Су анасына әйтәсе сүзләрен дә әйтергә өлгермәде. Гайнетдинне җирләгәч, аның якын дуслары Шәрәфетдин белән Хәсәнша зираттан бергә кайтты. Чит хатын-кызлар белән бәйләнешүнең бер дә яхшыга илткәне юк шул, диде Шәрәфетдин. Хатын-кыздан инде бөтен бәлә, дип җипләде аның сүзен Хәсәнша. Шул марҗа белән бут алмаса, тагын бераз яшәгән булыр иде әле. Ул авырсулап куйды. Врачларын да әйтер идем инде. Бу дөньяда мөгъҗизалар юк дигән сүз дөрес түгел. Киресенчә, дөнья, яшәеш, гел мөгъҗизалардан гына үрелгән. Мәрданшаның дөньяга килүе дә мөгъҗиза. Су анасын очратуы да мөгъҗиза. Шул кадәр кыйналып исән калуы да мөгъҗиза. Миңлебаев хәтле Миңлебаевның алтын таракны эләктерә алмавы мөгъҗиза түгелме? Хастахана подвалында киез итекләренең 4 ай буе исән имин ятуы иң зур мөгъҗизаларның берсе. Шул итекнең эчендә алтын таракның сакланып калуы исә бөтенләй дә адәм ышанырлык нәрсә түгел. Өенә кайткач, Мәрданша бер атна буе зәйгә барырга әзерләнде. Су анасына әйтәсе сүзләрен көзге каршына килеп кат-кат кабатлады. Көн сайын килеп йөргән Хәлисә белән дә, Гадилша белән дә юньләп сөйләшмәде. Рекетчылар да тик ятмады. Мәрданша һәр вакыт, хәтта бүлнистә ятканда да гел күзәтү астында булды. Авылга кайткач та аның һәр нияте, һәр шөгыле сизгер вә җитез рекетка мәгълүм булып торды. Авыл кешеләре дә аның белән алтын тарак турында төрттөреп, кинаяли иттереп сөйләшә башлады. Төрмәдән кайткан Шиһаб: Алтын тарагыңның 1-2 тешен миңа сындырып бирсәң, валлаһи газим, үзеңә җил яңгыр тидермәм, диде. Авыл совет рәисе аны идарәгә чакыртып, бик озак тарак турында төпченде һәм көтмәгәндә
Миңлебай бүлнистән чыккан икән дигән хәбәр сосис булып авылга таралды. Мәрдәнша аңлады. Аның алтын тарактан колак кагуы ихтимал иде. Бик күп кеше кызыга. Бик күпләргә тынгы бирми иде алтын. Заманы да бит аның, бәяләр гел артып тора. Ил хәерчелек сазлыгына батып бара. Кем генә кызыкмас икән алтынга. Тизрәк, кичекмәстән су анасының үзенә тапшырырга кирәк таракны. Җәйнең беренче көне иде. Мәрдәнша иртүк барып Гаделшаны уятты да, алар икәүләшеп таракны су анасына бирергә дип зәйгә китте. Гаделша аны әрәмәгә чаклы зата барырга тиеш иде. Саклык кирәк. Куркыныч заман. Әрәмәлеккә килеп җитәргә 100 адым чамасы калгач, ике дус шып туктады. Таллык арасыннан 3 кеше килеп чыкты. Бу юлы чырайларына маска кимәсәләр дә, Мәрдәнша үзен җәзалаган рекетчыларны шундук танып алды. Ишесе дә ямсыз, ишесенең дә күзләрендә нур юк, кыяфәтләреннән теләсән инде җан иясен һушсыз калдырырлык яман көч бөркелеп тора. Булар бисмилланы да әйтмичә, җиңел генә яткырып суя торганнардан иде. Мәрдәнша белән Гаделша каушап, нишләргә белми аптырап торганда, тау ягыннан берәүнең йөгергәне шәйләнде. Ул Миңлебаев иде. Нәкъ шул вакытта әрәмәлекнең читеннән алагаем гәүдәсе белән хәтта рекетчыларны да сискәндереп, мәшһүр көтүче Соңрау Нуретдин пәйда булды. Бандитлар Мәрдәнша белән Гаделшага таба якынлашканда, Нуретдин миңгерәү зат булса да, бу юлы эшнең нәрсәдә икәнлеген тиз аңлап алды һәм авылдашлары янына барып басты. Шулай итеп, җәйге иртәдә зәй буенда әрәмәлек янында ике гаскәр очрашты. Кигәүннәрдән качар өчен дулаган сыер сыман сикергәли чабып килүче пенсиядәге легендар участковыйның кайсы якта торып сугышырга теләгәнен киләчәктә тарихчылар әйтә алырмы юкмы белмим. Мәрдәнша ягында сугышыр идеме, әллә теге юлбасарлар ягындамы, әллә күзәтүче вазифасын гына үтәр идеме? Моны ул үзе генә әйтә алыр мөгаен. Әрәмә буендагы компаниядә Миңлебаев катнаша алмады. Тау итәгеннән йөгергәндә, аны врачлар машинасы куып җитте. Ак халатлы кешеләр белән шактый вакыт көрәшкәннән соң ул буйсындырылды, әсир төште һәм яңадан психушкага озатылды. Бу вакытта инде бөек сугыш башланырга тора иде. Бир таракны, диде озын буйлы рекетче. Бирмим, диде Мәрдәнша. Бир, дип кабатлады җанбасар. Тот капчыгыңны, дип җавап бирде Мәрдәнша. Мәрдәншаның кыйналып хастаханәләрдә ятуы, шәһәр бандитларының вәхшилеге, замананың буталчыклыгы, тормышның авырлыгы, тәмәкенең кыйммәтләнүе, аракының талонга гына сатылуы, әллә нинди 3 бандитның зәй буена килеп алтын тарак дәгъвалавы, бөтенесе бергә җыйналып, авылдашларда кинәт шиксез нәфрәт уятты. Һәм Гаделша белән Нуретдин Мәрдәншаны соңгы сулышка кадәр яклап, аны бүтән җәберләтмәскә әзер торды. Иң элек Мәрдәншаны сугып аудардылар. Аннан соң Гаделшаның эченә китереп типтеләр. Ләкин авылдашлар гаскәренең резервында торган Нуретдин һөҗүмгә ташлангач, яу кырында көчләр тигезләнебрәк китте. Аның чыбыркысы бандитларны өттеп бетеп алган арада, Мәрдәнша белән Гаделша җирдән күтәрелеп дошманнарына ташланды. 6 кешедән укмашкан олы түмгәк җирдә бик озак тәгәрәп йөрде. Бу түмгәк урысчалы, татарчалы сүгенеп, мышнап, акырып, тирә-якка кыт-кыт таратты. Пычак ялтырады. Пычак чыгарган бандитның баш өстендә Нуретдинның учакта чәй кайната торган чәйгүн хәтле йодрыгы калыкты һәм рекетче бер сугуда аңын югалтты. Бер вакыт төрлесе төрле якка сибелде. Бер бандит белән Гаделша җирдә ятып калды. Мәрдәнша белән Нуретдин каршында басып торган бандитларның берсе пистолетын төбәде. Бир таракны, үтерәм. Шуннан соң юлбасарлар җирдән гырашып ятучыларның өстеннән атлап,
Мәрдәнша белән Нуретдинга таба атлады. Шул вакыт Гаделша көтмәгәндә яткан урыныннан сикереп торды да пистолетлы дошманга арттан ташланды. Гаделшаның «Авызыңны шулай итәм» дип кычкыруы авылдашларга яңа дәрмән өстәде, һәм алар һөҗүмгә ыргылды. Гаделша бандитны арттан буып маташканда, Нуретдин пистолетны кайрып алды һәм таллыкка тымырды. Аннары Мәрдәнша белән көрәшеп ятучы рэкетчының кырсагына китереп типте. Ике бандит тынсыз ята иде инде. Ә пистолеттан мәхрүм калганын читтәрәк Гаделша буып азаплана иде. Дошманының чырае зәңгәрләнә башлагач, Гаделша буудан туктады. Сугыш кырында 3 дошман ятып калды. Җырыклы каһарманнары аларның исәнме, юкмы икәнлеге белән дә кызыксынырга онытмады, өчесе дә исән иде. Авылдашлар үзләренең дә йырткычларга әйләнүенә гаҗәпләнеп, хайран калып, уфылдап хәл җыеп утырды. Аларның сөйләшерлек тә хәлләре калмаган иде. Әрәмә аша үтеп, зәй ярына чыктылар. Ярдан ерак түгел рэкетчыларның машинасы тора иде. Дуслар зәй суы белән битләрендәге канны, балчыкны юып төшерде. Бер-берсенең кыяфәтеннән көлешеп алды. Мәрдәншаның өске ирене кабартма шикелле күпергән иде. Гаделшаның күз төпләре күгәргән һәм алдагы бер теше сынган иде. Нуретдинның борынына каты эләккән булган. Шул сәбәпле бераз кыйгайган иде. Эшесенең дә киемнәре йыртылып, пычранып беткән. Яр өстендә тәмәке көйрәтеп утырганда, таллар арасыннан бер-бер артлы теге юлбасарлар сөйрәлеп килеп чыкты һәм көч-хәл белән машинага төялеп китеп тә барды. Иманым камил. Булар бездән үч алмый калмаячак, диде Гаделша. Нуретдин ишетмәде. Мәрдәнша ишетсә дә эндәшмәде. Алар озак кына чиремдә хәл җыеп ятты. Тау өстеннән сузылган юлда кабат теге машина күренде. Булар калага туры юлдан тау үсләп кайтмакчы була, диде Мәрдәнша гәүдәсен калкытып. Машина бормаланып барды да таудан түбән мәтәләп төшеп китте. Дуслар сикереп торды. Бетте булар, диде. Ишесе дә бер тавыштан. Машина шалтыр-шылтыр тәгәрәп төште дә астагы таллар арасында шартлады. Шул урында ялкын кара төтен күтәрелде. Кем каргышы төшкәндер рэкетчыларга? Мәрдәншаныкымы, су анасыныкымы, әллә башка рәнҗетелгән адәмнәрнекеме? Әйтүе кыен. Бу вакыйга тәэсиреннән өнсез калган дуслар авылга кайтып китте. Таудан мәтәлеп төшеп шартлаган һәм аның эчендә һәлак булган 3 кеше турында тирә-як бераз гөжләп алды да, ул вакыйганы тиз оныттылар. Чөнки заманы шундый. Көн сайын кемнедер үтерәләр, көндә машина урлыйлар, көчлиләр, рэкетчылар, мафияләр көн-төн үзара сугыша. Шуңа күрә монда артык гаҗәпләнерлек нәрсә юк иде. Бер ай чамасы узгач, Мәрдәнша зәй буена килде. Таракны елгага атмакчы иде. Туктап калды. Башта кычкырып карарга булды. Хей! Чык, шибәрем, бу мин, Мәрдәнша. Шул вакыт куаклар селкенеп куйды. Нәрсәдер кыштырдады. Мәрдәнша тын алырга да куркып катып калды. Куаклар арасыннан кулына чиләк тотып Халисә килеп чыкты. Яулыгы кыек бәйләнгән, бите кояшта каралган, өстендә иске соры халат, резин итекләрен лыштырдатып, ул Мәрдәншага якынлашты. Миңа әйтәсеңме син? Мәрдәншаның эшләре курылып китте. Нишләп йөрисең син монда? Дип кычкырды ул. Бар кит. Сиңа ни калган монда? Бар сыерларың сау. Халисә аңа таба атлады. Мәрдәнша, ник җенләнәсең инде тагын? Җенләнсә, анда синең ни эшең бар? Нәрсә? Миңа әрәмәлектә йөрергә дә ярамыймыни? Ярамый шул. Кызык икән. Бар ычкын моннан. Ник кычкырасың син миңа, дурак тәрә, диде Халисә аптырагач. Ник акырасың? Нинди начарлыгым тиде минем сиңа? Бер нинди начарлыкта эшләмәдең, диде Мәрдәнша, башын аска иеп. Көтмәгәндә елгадан су анасы килеп чыкты.
Халисә шәрелдәп кычкырды да табанын ялтыратты. Мәрданшаны әйтерсең лә ток сукты. Исәнме, гүзәлем, диде ул, үзен көчкә кулга алып. Су анасы ярга менде. Сәлам, диде. Мәрданша телсез калып, нишләргә дә белми торды. Ниһаять ул таракны сузды. Менә тарагың. Миңа синең тарагың кирәк түгел. Су анасы аңа таба атлады. Нәрсә кирәк соң сиңа миннән? Миңа син үзең кирәк. Су анасы шаркылдап көлеп җибәрде. Ни эшләрсең соң син минем белән, хәчтрүш? Яратам мин сине, диде Мәрданша артка чигенеп. Шуннан, диде су анасы. Кияүгә чык миңа. Таракны бир башта. Мә. Су анасы туктады. Җиргә куй. Ә үзең читкәрәк кит. Мәрданша буйсынып, таракны җиргә куйды да, тагын берничә адым артка чигенде һәм кабат. Миңа синең тарагың кирәк түгел, дип кычкырды. Су анасы таракны иелеп алгач, кирәк булмагач, нигә урладың соң, диде. Мәрданша сыкы-быкы аңлатырга тотынды. Шибәрем, мин сиңа хәзер барсын да сөйләп бирәм. Синең белән танышыр өчен генә урлаган идем бит мин ул таракны. Төнлә өемә килерсең дип, Тукай шигырендәге кебек. Син бит аның шигырендә каракның өенә килгәнсең. Ул бит мин түгел идем, диде су анасы елмаеп. Ул минем әбием иде. Теге малайның артыннан килүче. Мин сине дә өемә килерсең дип уйладым, диде Мәрданша уялып. Мине җүләр дип белдеңме әллә? Юк, мондый гүзәл хатын җүләр була димени? Су анасы йөзен чытты. Зинһар комплиментлар әйтмә, яме? Иратның төче сүзләреннән минем инде күңелем булганы. Гафу ит. Син хәзер кайда яшисең соң? Диде Мәрданша, сүзне тизрәк икенчегә борырга теләп. Анда синең ни эшең бар? Диде су анасы кырыс кына. Булай гына, диде Мәрданша башын иеп. Карак син, диде су анасы һәм елгага таба юнәлде. Туктале, китмә, дип кычкырды Мәрданша. Мин синнән башка яши алмыйм. Су анасы туктап борылды да, Мәрданшаны башыннан аягына кадәр күздән кичереп чыкты. Һәм минем белән яши алырсыңмы соң? Тукта, китмә. Әгәр балаларың, әгәр маймычларың булса, аларны үземнеке итәрмен. Үз фамилияма яздырырмын, үзем тәрбияләрмен. Су анасы рәхәтләнеп көлде. Үз акылыңдамысың син, диде ул көлеп туйгач. Ни сөйлисең? Җүләр белә син? Белмим. Ярый, киттем мин. Әйт инде берәр сүз, диде Мәрданша ачынып. Яратасыңмы мине? Диде су анасы. Яратам. Чынлапмы? Менә шушы басып торган урынымда чукынып катыйм. Үлеп яратам. Су анасы авыр сулап куйды да, яратсаң, минем сиңа бер үтенечем бар, диде. Мәрданша тезләнде. Әйт, бар теләкләреңне дә үтәрмен. Минем сиңа бер генә үтенечем бар. Әйт инде. Мәрданшада бераз өмет чаткысы уянды. Су анасы әйтергәме, юкмы дигән сыман уйланып торгач. Ярар инде алайса, әйтәм, диде. Теге чукырак Нуретдинегезгә әйт әле. Елгага сыерларын кертмәсен. Зәй суы булай да бик булганчык. Сыерларын ярда гына эчертсен. Шул гына менә үтенечең, диде Мәрданша, иреннәрен турсайтып. Тагын бер үтенечем бар әле. Анысын әйтергә оялам. Мәрданша тезләре белән аңа таба шуышты. Әйт, оялма, мин бит сиңа ят кеше түгел. Әйт инде, оялма. Су анасы бу үтенечен дә әйтергә батырчылык итте. Нуретдинегезгә әйт. Елгага бүтән пес итмәсен. Хуш. Шул вакыт таллар арасыннан Халисә, Нуретдин һәм Гадилша килеп чыкты. Гадилшаның кулында җәтмә иде. Алар читтәрәк туктап күзәтә башлады. Мәрданша аларны байламады. Ул тезләнеп торган урыныннан торды да, су анасы артыннан иярде. Туктале, шушы гынамы үтенечләрең, әйтәсе сүзләрең? Әйе, диде су анасы борылып та карамыйча. Мин бит сиңа әле бик күп нәрсәләрне аңлатырга тиешмен. Мин бит әле сиңа үземнең хисләремне тәгаен белдермәдем. Мин бит сине 10 ел көттем, тукта инде. Вакытым юк, диде су анасы һәм елгага чумды.
Мәрданша яр буена йөгереп килде, чайкалып, чак кына суга егылып төшмәде. Аннары җиргә йөз түбән капланып еларга тотынды. Гаделша белән Нуретдин йөгереп килде дә, аның янына чүгәләп юатырга кереште. «Кырдаш, тор әле, тор», дип ялынды Гаделша, дустын җиңелчә генә селкетеп. Мәрданша торып утырды. Аның кызарган юеш битенә үлән ябышкан иде. «Мин аны күрдем», диде ул, таллар өстеннән каядыр чиксезлеккә текәлеп. «Без дә күрдек», диде Гаделша, аның белән янәшә утырып. «Ул минем белән сөйләште», диде Мәрданша, күз карашын һаман да галәм үзәгенә төбәп. «Чынлапмы?» дигән булды Гаделша. Нуретдин дә Мәрданша янына килеп чүмәште һәм нидер әйтергә теләп, сыер мөгрәвенә охшаган аваз чыгарды. Мәрданша тагын мышкылдый башлагач, Гаделша: «Елама инде, елама», диде. Бүтән әйтер сүз тапмады ул. «Нишләп болай бәхетсезсең мин?» диде Мәрданша. «Кайсыбыз бәхетле соң безнең?» дип җавап бирде Гаделша. «Дөньяда бәхетле кеше юктыр ла ул. Таракны бирдеңме?» «Бирдем». «Нәрсә диде?» «Димәде». «Гашыйк булуыңны әйттеңме соң?» «Әйттем», дип ыңгырашты Мәрданша. «Ә ул ни диде?» «Димәде». «Ничек инде?» дип гаҗәпләнде Гаделша. «Ул бит синең белән сөйләште». «Сөйләште шул», диде Мәрданша, кинәт татлы елмаеп. «Миңа бик нык үпкәләгән ул ахрысы. Рәнҗетмәскә иде аны шул кадәре. Тарагын урламаска иде. Шуңа күрә минем яратуым ашанып бетми бугай ул». Мәрданша кинәт сикереп торып, суга чуммакчы булды. Гаделша белән Нуретдин җәһәт кенә бичара гашыйкны эләктереп алды. Ярдан читкәрәк алып китеп чирәмгә яткырды да, бераз тынычлангач, утыртып куйды. «Җибәрегез мине», дип елады Мәрданша. «Ул яши торган елгада батып үләсем килә». «Мәрданша, бер үк үзеңне кулга ал», дип ялынды Гаделша. «Сикерә күрмә. Син бит йөзә дә белмисең». Мәрданша ычкынырга маташып карады, ләкин дуслар аны ике яктан ныгытып тоткан иде. «Нуретдин абый, алай каты кысма беләкне», дип ыңгырашты Мәрданша. «Каерма кулны, сикермим, курыкмагыз». Гаделша дустының аркасыннан сөеп куйды. «Тынычлан, туган, тынычлан. Хатын кыз өчен үләләр димени, дивана». Ниһаять, Мәрданша тыпырчыный башлады. «Нишләп мин берәр су җәнлеге булып тумадым икән?» дип көрсенде ул. «Кая? Тәмәке бир әле». Гаделша кесәсеннән папирос кабы чыгарды. Авылдашлар тәмләп тәмәке кабызды. «Тынычландыңмы инде?» диде Гаделша, шактый вакыт сөйләшмичә утырганнан соң. «Ничек тынычланыйм инде? Җанда тынгылык юк». Ул көтмәгәндә елмайды. «Кара әле, кырдаш. Ул бит мине алай бигүк дошман итми». «Кем?» «Су анасы». «Нишләп ул сине дошман итсен ди? Син бигрәк инде тагын». «Минем әле һаман өметем бар», дип дәвам итте Мәрданша. «Ышанмый ул миңа. Үзең уйлап кара. Тарагында урла, шуннан соң яратам да диген. Миннән дә әшәке кеше бар микән дөньяда? Ничек ышансын инде ул миңа? Аны аңларга мөмкин». «Шулай, шулай», дигән булды Гаделша, дустының тынычлана барганын сизеп, тыпырчынмавына куанып. Мәрданша Нуретдингә мөрәҗәгать итте. «Нуретдин абый, пожалуйста, бүгеннән башлап сыерларыңны елгага кертмә, яме?» «Нишләмә?» диде чукрак. «Сыерларны елгага кертмә дим. Мин сиңа шуның өчен калага барган сайын тәмәке алып кайтырмын». «Тәмәке? Инде нә?» дип кызыксынды көтүче. «Син ярата торганны, актаныш таңнары дигәнне. Сарман болыннары дигәне юкмы соң аның? Минем карчык Сарман ягында туган». «Белмим», дип кычкырды Мәрданша. «Андый булса алып кайтырмын ансын да. Түлке зинһар, сыерларыңны зәйгә кертмә, яме?» «Ник?» «Соң инде ник дип, су анасы яши торган елгага сыер кертәләр димени?» «Ярар, ярар», диде Нуретдин, ризалык белдереп. «Калага кайчан барасың?» «Шушы көннәрдә». «Астры булмасмы?» диде Нуретдин. «Ярар, карармын. Нуретдин абый, тагын бер үтенечем бар сиңа». «Нең бар?»
Мәрдәнша тагын көтүченең колагына кычкырырга мәҗбүр булды. Тагын бер үтенечем бар, мин әйтәм. Син, Нуретдин абый, олы кеше бит. Алла хакы өчен. Син елгага пес итүеңне ташла инде. Немне ташлыйм елгага? Диде чукрак, аңламыйча. Елгага пес итмә, дип кычкырды Мәрдәнша. Шундый затлы хатын яши торган суга пес итү бердә матур түгел, Нуретдин абый. Оят түгелме сиңа? Гаделша да пишәт сугып куйды. Әйе, беткәнмени сиңа башка урын? Ярар. Барыгыз да грамотный, дип мыгырдады Нуретдин. Мәрдәнша авызын күнитек куынычы кадәр җәеп елмайды. Эх, Гаделша, мин бит аның белән сөйләштем. Әйбәт булган, диде Гаделша, дустының артык хисләргә бирелеп утыруыннан туя башлап. Суга гына чума күрмә. Я муеныңны сындырырсың. Нишләргә соң инде миңа хәзер, диде Мәрдәнша. Уйларга кирәк, диде Гаделша. Шул вакыт Мәрдәнша Хәлисәне күреп алды. Мискин хатын ярты сәгать буе куакларга сыенып күзәтеп тора икән. Мәрдәнша аңа эндәште. Хәлисә, кил әле якынрак. Хәлисә курка-курка гына атлады, берничә адымнан соң туктады. Кая? Борыл әле, диде Мәрдәнша, репетициядагы режиссерга охшатып. Хәлисә борылды. Ереп күрсәт, дип боерды режиссер, һәм Хәлисәне җентекләп күзәтә башлады. Хәлисә көтмәгәндә чәчрәп чыкты. Тагын нәрсә эшләп күрсәтим? Син нәрсә? Әллә мине шул сасый башлаган балык белән чагыштырып карамакчы буласыңмы? Мин барысын да күреп ишетеп тордым. Фу! Эй, Мәрдәнша, чисты акылың юк икән. Ул тагын 3-4 тапкыр төкерде дә җәйләүгә таба китеп барды. Мәрдәнша башын чайкады. Ай, менә бит Гаделша. Хәлисә әйбәт, Хәлисә матур дисең. Я әйт әле, шушындый хатын матур була аламы инде? Су анасын сасый башлаган балык ди бит. Ай. Соң инде, Мәрди туган, Хәлисәне дә аңларга була, диде Гаделша. Ул бит сине ярата, көнләшә. Син дә бит су анасын яраткач, урлашуга кадәр барып җиттең. Барбер Хәлисә әйбәт хатын. Эй, ачуымны китереп утырма әле, диде Мәрдәнша һәм Нуретдингә эндәште. Нуретдин абый, Хәлисә матурмы? Теге хатынмы? Нуретдин аңламады. Мәрдәнша тагын да катырак кычкырды. Мин әйтәм, кайсысы чибәрерәк, теге хатынмы, әллә Хәлисәме? Судагысы лучшырак, диде Нуретдин. Мәрдәншаның йөзе яктырып китте. Әйтәм бит, ул Гаделшаның җилкәсенә шапылдатып сукты. Ишетәсеңме? Дөнья күргән кеше нәрсә диде? Гаделша пырхылдап көлеп куйды. Дөнья күргән дип? Менә шушы әрәмәлек инде аның күргән дөньясы. Ул су анасы белән син барыбер рәхәт күрмәячәксең. Ул гомере буе шулай кайта китә йөриячәк. То Иделгә, то диңгезгә. Хәлисә ышанычлы. Ул кусаң да китмәячәк. Аптыраттың инде, Хәлисә, диде Мәрдәнша төкерекләрен чәчеп. Гаделша кул селтәде. Теләсәң нишлә. Мәрдәнша Нуретдин белән киңәшләшеп карарга булды. Нуретдин абый, нишлим икән? Көтүче җыерылган чырайына акыллы төс кертеп, үтә җитди тавыш белән. Закидушкага капмас ул, диде. Җәтмә белән кирип карарга кирәк. Гаделша шатланып әйтә куйды. Минем башка тагын бер хәйлә килде. Тагын нәрсә уйлап таптың инде, диде Мәрдәнша битарафлык белән. Мәрди туган, беләсеңме, су анасын ничек синеке итеп була? Ничек итеп? Гаделша як-ягына карап алгач, пышылдауга күчте. Аның үзен урларга кирәк. Кемне? Су анасын урларга кирәк. Нәрсә? Гаделша кызып китте. Син күзләреңне акайтмый тор әле. Кыз урлау безнең татарда бар бит ул. Берәр көнне киләбез дә, судан чыкканын көтеп торабыз, өстенә сикрәбез дә бәйләп капчыкка салабыз. Аннары синең өеңә алып кайтабыз. Анда инде калганын үзең чамаларсың. Бу бердән бер чара. Миңлебай бүлнистә чакта моны эшләп калырга кирәк. Син әле ишетмәгәнсеңдер. Анда Миңлебай тик кенә ятмый ди. Аның шикелле участковыйлар психбольницада күп ди. Врачлардан
Санитарлардан качып, Миңлебай шуларны совещаниеләргә җыя икән. Бөтен дөнья участковыйлар корылтайын уздырырга карар кылганнар ди. Илдә участковыйлар влашка килгәч, иң беренче чиратта Зәй елгасын корытып киптерү күздә тотыла ди. Аннан соң халыкның таракларын, расчёскаларын конфискацияләү булачак ди. Әле тагын әллә ниләр булып бетүе ихтимал. Тизрәк су анасы белән закон кушканча никахлашырга кирәк сиңа. Ул вакытта инде Миңлебай да беркем дә бернишли алмаячак. Ул бүлнистә чакта бу эшне йырып чыгыйк без. Урлыйк су анасын. Мәрданша да җанланып китте. Урлыйк дисеңме? Урлыйк. Ничек итеп? Анысын уйлашырбыз. Мәрданша Нуретдин белән дә киңәшләшүне кирәк тапты. Нуретдин абый, су анасын урлыйбызмы? Урлыйбызмы сүзен ишеткәч, Нуретдин сикереп торды да башын чайкап. Як, җегетләр, мин катнашмыйм. Мине бүтән урлашуга да, сутлашуга да катыштырмагыз инде, диде. Гаделша яр өстендә яткан җәтмәгә күз салды. Мәрди, диде ул күзләрен акайтып. Әйдә хәзер үк җәтмә белән кирип карыйбыз. Шуны гына көткән диярсең, Мәрданша шундук торып шишенә башлады. Нуретдин абый, әйдә син дә шишен, диде Гаделша чалбарын салып. Шишен давай, изләш, диде Мәрданша трусиктан гына калгач. Мин сиңа шуның өчен ай сайын талонга алган шырпымны биреп барырмын. Син бик гел шырпыга интегеп йөрисең. Шырпы дигәч, Нуретдин дә шишенде. Бик озак айкадылар Зәйне. Су төбеннән тимер чыбыклар, консерв калайлары, тагын әллә нинди ташландык нәрсәләр чыкты. Хәтта Миңлебаевның таракны эзләгәндә төшеп калган сыңар ботинкасы да җәтмәгә эләкте. Су анасы гына койрыгын да күрсәтмәде. Алар хәлдән таеп, ярга чыгып утырды. Шылган бу моннан, диде Гаделша, көчкә сулыш алып. Сыңгарак калдык. Мәрданша өметен тәмам җуярга теләмәде. Әллә тагын кирип карыйкмы? Туктале, хәл алыйк бераз. Җәтмә бәләкәйрәк. Шул вакыт Гаделша чак кычкырып җибәрмәде. Әнә ул! Чыннан да 50 адым чамасы читтәрәк су анасы күренде. Ул ирләрне шәйләмичә тал төбенә барып утырды. Әйдә бәйләп алып кайтабыз, диде Гаделша. Мәрданша кырт кисте. Юк, ярамый. Җүләрләндеңме әллә? Кычкыра башласа нишләрбез? Көчләргә маташтылар дип төрмәгә тыгып куячаклар бит. Барыгыз, сез югалып торыгыз. Өчәү булгач куркыр ул бездән. Гаделша белән Нуретдинне әрәмәлек йотты. Мәрданша үзенең трусиктан гына икәнлеген дә онытып, аяк үрә басты һәм су анасына эндәште. Матурым! Су анасы сискәнеп китте. Суны сез булгатып бетердегезме, диде ул ачулы тавыш белән. Әйе! Ни эзләдегез соң сез су төбендә? Мәрданша ни әйтергә дә белмәгәч, Миңлебаевның ботинкасын, диде. Таптыгызмы соң? Берсен генә. Мәрданша су анасына таба атлады. Якын килмә, дип боерды су анасы. Мәрданша бер урында катып калды. Яратам мин сине, диде ул еламсырап. Син шундый матур. Су анасы тирән итеп сулыш алды. Эй, кешеләр, диде ул сагышлы тавыш белән. Нишләп сез матурлыкны әкиятләрдән генә эзлисез? Нишләп сез көн сайын очрап торган матурлыкны инкар итәсез? Миңа син генә кирәк, дип кычкырды Мәрданша. Су анасы елмайгандай итте. Миңа синең бер сыйфатың ошады, Мәрданша. Элек-электән кешеләр минем алтын тарагыма кызыкты. Хәзердә бик күпләрнең аңа күзләре кыза. Ә менә син алтынга түгел, үземә гашыйк булдың. Гүзәллегемә сокландың. Ләкин мин әкият бит. Ә Халисә әкият түгел. Эй, Халисә инде ул, диде Мәрданша гасабыйланып. Халисә су анасы була алмый бит. Резин итек киеп, кояшта каралып, ферма тирәсендә йөрсәм, миңа да гашыйк булмас иде. Ярый, киттем мин. Туктале, әйт инде тагын бер генә сүз булса да. Җүләрләнәм бугай бит инде мин. Җүләрләр йортына җибәрсәләр нишләрмен? Миңлебаев шунда ята бит. Дөньяда иң куркыныч Миңлебаев. Теге сезнең участковыймы?
Шул инде, акылдан язды ул. Сезне берәм-берәм түгел, барыгызында бер зур жүләрләр йортына ябарга кирәк, диде су анасы елмаеп. Сез кешеләр, барыгызда тулыр-тулмас. Япкач барыгызында ябарга кирәк. Ачуланма. Бераз шаяртып әйтәм мин бу сүзләрне. Юк, ниткән ачулану ди ул. Син үзең миңа ачуланма, гафу ит мине, диде Мәрданша. Су анасының сылу йөзенә моңсулык йөгерде. Ачуланмыйм, Мәрданша. Минем дә сиңа үпкәләргә хакым юк. Дөньяның бу толчыклыгында синең дә, минем дә гаебебез юк. Бөтен нәрсә буталып бетте. Барыбыз да адаштык. Тик шуны беләсе иде. Кем гаепле икән моңа? Су анасы суга чумарга әзерләнде. Ташлама мине дигән сүзләр Мәрданшаның кай тешеннән чыкканын әйтүе кыен. Китмә! Су анасы бер кавым Мәрданшага карап торды. Мин бит бөтенләйгә китмим, диде ул. Кызганыч. Мин мәңгегә кешеләр янында яшәргә хөкем ителгән. Ник? Сиңа кешеләр белән читенмени? Мондый табигатьтә әкият яши аламысың? Сез үзегез дөньяны төрле әкиятләр белән бизәргә тырышасыз. Үзегез әкият кебек саф дөньягызны пычратып яшисез. Алга таба булай дәвам итсә, кешеләрдә әкиятнең үлүе дә ихтимал. Анысы шулай инде, дигән булды Мәрданша. Сау бул, Мәрданша. Су анасы елгага чумды. Ташлама мине, дигән авазны Мәрданша гына түгел, бөтен зәй төбәге кычкырды. Теләгенә ирешә алмаса да, су анасы белән очрашу Мәрданшаны билгесезлекнең салкын кычагыннан йолкып алды. Мәхәббәте бөтенләй үк сүрелеп бетмәсә дә, ул тынычланды диярлек. Гаделша дустының күктән җиргә төшүенә куанды. Дөрес, алтын таракны бүлмәгәнгә аның бераз үпкәсе дә юк түгел иде. Ләкин ахиренең ихтыярына каршы килүне мөмкин дип санамады. Нуретдингә кем әйтмешли, ике дөнья бер мөрҗә дигәндәй, су анасы да, алтыны да кирәк түгел иде. Миңлебаев тынычлана алмады. Аның алтын тарак турында авыз кырыйларын күбекләндереп, күзләрен акайтып сөйләгәннәренә жүләрләр йортында беркем дә шанмады. Жүләр тик жүләр. Ул бүлнистән чыга да зәй буенда иснәнеп йөри. Аннары барып җырыклы халкына бигрәк тә Мәрданшага бәйләнә. Шуннан соң аны яңадан дәваланырга алып китәләр. Халисә Мәрданшаны барыбер ташламады. Мәрданша да аңа карата җылынды, бик үк каты урынмый башлады. Авыл халкы тик ятмады. Зәйне җәтмәләр белән айкап карадылар. Кәрзиннәр белән сүзделәр. Хәтта каяндыр динамит табып шартлатып та карадылар. Динамит шартлагач, су төбеннән Миңлебаевның икенче ботинкасы калкып чыкты. Тоталмадылар су анасын. Һәм бу эшкә тора-бара кул селтәделәр. Каладан да ниндидер сәер кешеләр килеп йөрде зәй буена. Алар да нәрсәнедер, кемнедер бик озак эзләде. Ытыры аларда күренми башлады. Тормыш ыгы-зыгысында дөнья куып, су анасы турында оныттылар. Мәрданша гына оныта алмады. Аның күңеленә ул тормышка ашмаган якты хыял, үкенү уфтану, бер кайчанда гафу ителмәслек гаеп хата булып мәңгегә сеңеп калды. Әйе, су анасы хакында бер кешедән кала барысы да онытты. Зәйнең суы тагы да ныграк пычранды. Тирә-яктагы болыннарны сукалап бетерделәр. Химкомбинатның агулы томаны куйрак һәм ачырак булып чыга башлады. Тау өстендәге шәһәр чүплеге болытларга кадәр күтәрелде. Аның исеннән хәтта сыерлар да борыннарын җыерып уза башлады. Хәтта аларның мөгрәү тавышлары үзгәрде. Табигатьнең җанны иркәләрдәй авазлары әрәмәлек ишеннән ишетелмәс булды. Бик сирәк кенә таллар арасыннан Саңгырау Нуретдинның катлы-катлы итеп сүгенгәне,
табигый тавыш булып ишетелеп куя. Көтүченең галәмәт көчкә ия булган сүгенүе дә, табигатьне буып үтерергә килгән заман сулышына бәрелеп, каядыр югала. Ләкин ни гаҗәп, әле һаман күңелләргә өмет биреп, зәй буйларын яктыртырга тырышып, адәм балаларына җылылык вәгъдә итеп, көн саен тау артыннан кояш килеп чыга. Укыды Алсу Каюмова.